Россия төбәкләрендә милли мәгариф бүген ни хәлдә? Татарстаннан читтә яшәүчеләр татар телендә сыйфатлы белем алмыйбыз дип чаң сугалар. Татарча укытуда әти-әниләрнең роле нинди? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтле төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Һәм әле безнең белән турыдан-туры элемтәдә Әстерханнан кунагыбыз да бар. Мөслим Юнусов, сезне дә сәламлибез һәм әле сезнең белән аралашырбыз. Ул шулай ук безнең белән параллель рәвештә инде бүгенге җанлы әңгәмәдә катнашачак. Раил әфәнде, Россия төбәкләрендә бүген милли мәгариф ни хәлдә икән? Россия төбәкләре безнең татар халкының шактый өлеше Россия төбәкләрендә яши инде, әлбәттә. Безнең бик борчый ул фән кешеләрен, татар кешеләрен бик борчый. Әйтик, мәсәлән, әле 10 ел элек, 15 ел элек дигәндәй татар мәктәпләре эшләп киләдер, бүгенге көндә ситуация аны хәтле мактанып булмыйдыр дип уйлыйм мин. Менә сез дөрес әйттегез, татар телен гаилә тәрбия баланы, ләкин минем шунсын да әйтәсе килә, баланы гаилә генә түгел, мөхит, ягъни среда дигән бар бит рус телендә сүзиме, мөхит тәрбияли, уланы формалаштыра һәм инде шул чиратта мәктәпнең өлеше бик зур. Ләкин менә соңгы елларда татар мәктәпләре бетә шикелле, татар телен Татарстанда гына түгел, төбәкләрдә дә бетерәләр. Менә мәсәлән, Астрахан өлкәсендә ул инде процесс күптән бара, Башкортстанда дип әйтик инде, шул ук Свердлов өлкәсендә, Пермь өлкәсендә. Әлбәттә, ситуация безнең борчый. Һәм Әстерхан дип әйттегез, әйдәгез инде элемтәгә керик безнең Мөслим әфәнде белән дә. Мөслим әфәнде, чыннан да хәл борчылырлыкмы бүген? Һәм менә сезнең күңелегез нәрсә турында борчылып яна милли мәгариф өлкәсендә? Әлбәттә, борчылабыз, чөнки менә 20-30 ел арасында безнең татар халкыбызның татар теле юкка чыга башлаган. Менә хәзерге көндә менә татарча кем сөйләшә дип сорасак, 20 яшьлек яшьләр татарча һич белмиләр. Олар татарча төшенмиләр дә, аңламыйлар да, бер дә белмиләр. Татарча сөйләшә торган кешеләр кем икән хәзер Әстерхан өлкәсендә? 30 яшьлек егетләр, кызлар, алар аңлыйлар, барысы да түгел. 45 яшендә 50 яшендә булсалар, менә бу кешеләр татарча әле сөйләшә алалар. Димәк, миңа калса, менә бу 30 ел арасында гуманитар катастрофа булып чыкты татар халкыбызныкы Әстерхан өлкәсендә. Һәм әгәр дә киләчәк турында уйласак, монда чыннан да борчылыр өчен җирлек бардыр, ләкин Россия төбәкләре дигәндә һәм татар теле дигәндә безнең бит Татарстанны күп очракта күз уңында тоталар. Һәм күпләр әле бәлки Татарстанга да өмет итәдер. Менә бу Россия төбәкләрендәге милли мәгарифне үстерүдә Минзәлия ханым, ничек уйлыйсыз, Татарстаннан нинди игътибар бармы, Татарстан ягыннан? Бүгенге көндә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының эшчәнлегенең төп юнәлешләренең берсе булып, Россия төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез белән тыгыз элемтә урнаштыру тора. Бу юнәлештә без максатчан эш алып барабыз. Бүгенге көндә 34 төбәк белән рәсми килешү төзелгән. Бу рәсми килешү нигезендә безнең эш программалары булдырылган. Шушы эш программаларны без тормышка ашырабыз, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез белән тыгыз элемтәдә торабыз һәм төрле матур чаралар оештырабыз. Укытучыларның һәм укучыларның, мәктәп җитәкчеләренең иң төп мәгънәле чарасы ул август киңәшмәсе. Бөтен эш планнары августта билгеләнелә. Менә шушы август киңәшмәсен без үткәрәбез чит төбәкләрдә яшәүче мәктәп җитәкчеләребез өчен, укытучыларыбыз өчен, балалар бакчаларының җитәкчеләре өчен. Алар һәр вакыт бу август киңәшмәсенә кадәр үзләренең проблемаларын безгә җиткезәләр. Нинди сорауларга җавап аларның аласылары килә, аларны безгә җиткезәләр. Бөтенесен туплап, без аларга бу август киңәшмәсе кысаларында бөтен җавапларны һәм төп эш юнәлешләрен әлбәттә билгелибез. Эш юнәлешләре билгеләнә, аңлашыла. Марат әфәнде, гомумән менә монда туган проблемалар без үзебездә менә шул ук милли мәгариф тел дигәндә, гадәттә менә безнең тапшыру мисалында да моны күрәбез инде без. Барыбер иртәме-соңмы тема шул ук мәгарифкә әйләнеп кайта. Менә әгәр дә без Татарстанда шулай борчылабыз икән, регионнарда милли мәгариф ни хәлдә соң бүген? Алар өчен тагын да ныграк борчыларга кирәк дигән сүзме? Бүгенге көндә
Татарстан татар халкы яшәгән регионның кечкенә бер өлеше. Без аны һәр вакыт күз алдында тотарга тиешбез. Һәм бүгенге көндә Россия законнары нигезендә Татарстанның Россиянең калган регионнардан бернинди үзенчәлеге калмады. Алар бүрек норма, бүрек законнар белән эшләр. Хәзер татар теле дәүләт теле буларак укытылмый, һәм гомумән Татарстан мәгариф министрлыгының милли мәгарифне оештыру буенча бернинди вәкаләтләре калмады. Алар дәреслекләр ясамыйлар, программалар ясарга хукуклары юк. Алар Россия мәгариф министрлыгының бер статистик органы булып хезмәт итәләр. Инде регионнарда, башка регионнардагы мәгарифне оештыру буенча Татарстан мәгариф министрлыгының бернинди вәкаләте дә юк. Россия законнары нигезендә милли мөхтәриятләр генә, аларның гына хукуклары бар, урындагы хакимияттән халык өчен туган телдә укуга шартлар тудыру буенча тәкъдимнәр белән керергә, таләпләр белән керергә. Безнең мәгариф министрлыгы анда яхшы кешеләр, яхшы җанлы, татар җанлы кешеләр булганга күрә генә ниндидер үзисләренә истәмә хезмәт алып, ярдәм күрсәтәләр сорап килгән кешеләргә. Ләкин андагы хакимияткә алар бернинди таләпләр куя алмыйлар. Бернинди таләп белән чыга алмыйлар. Һәм менә монда юнәлешләр дә күп бит әле. Юнәлешләре бик күп. Аннан соң татарча уку дигәндә, татарча уку Татарстаннан башка җирдә бөтенләй бер җирдә дә юк. Татар теле укыту бар. Әле ул да Россия законнарын бозып укытыла. Хәзерге законнар нигезендә татар теле ана теле буларак, туган тел буларак мәҗбүри предмет итеп кертелгән. Ләкин Россиянең бер регионы да аны мәҗбүри предмет итеп кертмәде. Алар барсы да шул факультатив рәвештә укытып яталар. 1 сәгать, 2 сәгать атнага факультативның нинди үзенчәлеге бар. Мәҗбүри предмет булмаганда хакимияттәге органнар укытучылар бирергә тиеш түгел. Аларга алып хәзерләргә тиеш түгел. Дәреслекләр сатып алырга тиеш түгел. Шуңа күрә хәзер дәреслекләрне безнең мәгариф министрлыгы законны бозып иләшеп йөри районнарда, Россиянең регионнарында түләүсез. Моны инде әлбәттә хөкүмәтнең рөхсәте белән эшлиләр алар, ләкин Россия законнарында ул каралмаган. Сорап китик әле, менә Рәсимә ханымнан да укытучыларны әзерләү буенча да монда, димәк, проблема туа дигән сүзме? Проблемалар регионнарда бик күп. Укытучыларны әзерләү буенча да, укытучыларның квалификацияларын, белемнәрен күтәрү буенча да, менә Марат Вазыгыч әйткәнчә, дәреслекләр, алар белән эшләргә өйрәтү юнәлешендәге методик эшчәнлектә барса зур проблема. Чөнки Марат Вазыгыч дөрес әйтте, бүгенге көндә регионнарда татар теле укыту процессы ул татар теле укытучыларының ниндидер менә шушы эшкә бик фидакарьләрчә бирелгәнлеге аркасында гына бар. Шәхси эш булып тора. Һәм аларга олы рәхмәт, чөнки нәкъ менә шулар тоталар әлегә укыту процессын. Һәм нәкъ шулар үзләренең белемнәрен күтәрү юнәлешендә безгә мөрәҗәгать итәләр. Нинди мөмкинлек бар, алар барсыннан да файдаланалар. Һәм без дә кулдан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышабыз. Мисал өчен, ел сайын мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән без аларга үткәрәбез квалификация күтәрү курслары. Конгресс бу юнәлештә ярдәм итә укытучыларның бу курсларын үткәрүгә, чөнки безгә төрле чараларда катнашканда аны оештыруда ярдәм итәләр алар. Моннан тыш біз аларга ярдәм итү йөзеннән онлайн режимда үткәрәбез вебинарлар һәм семинарлар. Ул безнең планлаштырылган һәм елга 6-8 вебинар үткәрелә. Һәм әйтергә кирәк, менә гомумән шушы семинарларда катнашу ул бик актив укытучылар. Бер генә вебинарны, семинарны калдырмыйлар. Бүгенге көндә теркәлеп төрле семинарларда катнашучы укытучылар саны 500-дән артып китә. Ягъни алар бер генә чараны да калдырмыйлар. Һәм монда әле битараф булмаудан тыш ярдәм дә кирәк бит. Без тагын Әстерханга мөрәҗәгать итәбез. Мөслим әфәнде, менә шуннан да әгәр дә инде тел дип, милләт дип янып йөргән кешеләрдән тыш, тагын ниндирәк ярдәм күрсәтелергә тиеш сезнеңчә, әлеге юнәлеш шулай ук инде алга таба барсын өчен түгел, әле монда киресенчә түбәнгә тәгәрәмәсен өчен. Факультативны без совет вакытында инде белдек ул нәрсә. Факультатив һич файдасы сәйнек, димәк. Миңа калса шулай. Безгә Астраханга кирәк ачырга бер татар шәһәрнең үзендә бер татар мәктәбе. Ул рус программа буенча барсын, федераль программа буенча барсын. Ләкин андагы татар теле мәҗбүри кертелгән булсын.
Чөнки бөтен Астраханнан балаларны җыярга була моны бу мәктәпкә. Факультатив ул бит ничек үзегез беләсез. Теләсә бала укый, теләмәсә укымый. Бу инде билгеләнгән, бу татар мәктәбе, элитар лингвистик татар мәктәбе. Шуңа күрә анда балаларны бирерләр кемгә татар теле кирәк. Шуның белән бу теге критический масса дигән шикелле калыр, бу яшьләр, балалар татар телен саклап калырлар Астраханда. Аларга карап башкалар да шул телне өйрәнерләр, сакларлар. Дөрес, чыннан да, һәм әле бит монда тагын игътибарга алырга кирәк, һәр регионны аерым караргадыр бәлки. Зәлия ханым, менә кайсы регионнар бүген чыннан да үрнәк булырлык? Мин әйтер идем, бердәмлектә көч дип. Бүген барлыгы 26 регионда 1000-нән артык татар мәктәпләре эшләп килә. Якшәмбе мәктәпләре бар, һәр төбәктә. Ул якшәмбе мәктәпләрендә безнең түгәрәкләр эшли, төрле дәресләр үткәрелә. Әйтсәң, менә бу регионда, бу төбәктә яхшырак, бусында начаррак дип, ул бик дөрес җавап булмас. Чөнки әйткәнемчә, бердәмлектә көч. Һәр төбәктә үзенең тарихи шартларыннан, булдырылган мөмкинчелектән файдаланып, бик тырышып һәр төбәк эшне алып бара. Татар телен мәгарифтә генә түгел, гаиләдә саклау, бу бик тә кирәкле эш. Без гаиләдә татар телендә сөйләшү өчен бит безгә бернинди законда кирәкми, берни дә кирәкми. Син милләтеңне иң беренче үзең сакла һәм үзеңнән башла. Синең балаң татар телендә, туган телендә теле ачылып дәвам ителә икән, ул бүгенге көндә кайдан да мәгарифне ала алачак. Галәмдәге гыйлемне татарча алу өчен безнең бүгенге көндә бөтен мөмкинчелегебез бар. Менә мәгариф чыннан да милләт белән нинди элемтәдә торганын без инде рекламадан соң сөйләшүне дәвам иттерербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыру. Без бүген регионнарда милли мәгариф турында фикер алышабыз. Һәм әле безгә рекламадан соң шулай Астраханнан Наилә ханым да килеп кушылды. Наилә ханым, сез шулай безнең белән әңгәмәдә катнаша аласыз. Иңелек Раил әфәнде сездән сорап китәсе килә. Әгәр дә инде без монда Россиядәге мәсәлән шул законнарның үзгәрүен һәм Татарстанга калган проблемаларда башка төбәкләргә кагыламы? Беләсезме, менә тел буенча без бүген шактый борчылып сөйләштек инде, ләкин минем тагын бер проблеманы күтәрәсе килә. Мәсәлән, менә элегрәк татар мәктәпләрендә татар теле генә түгел, татар тарихы да өйрәнелгән бит, Хәзер инде бүгенге көндә татар тарихы укытылмый, татар тарихы юк. Аны ягъни мәсәлән менә шул теге региональ компонент дип әйтәләр инде, ләкин кызганычка каршы мәктәпләрдә татар тарихы бүгенге көндә укытылмый. Мин ул мәсьәләне ни сәбәпле күтәрәм? Татар халкының тел генә түгел, татар бай тарихын өйрәнү процессы бүгенге көндә без аны югалтып барабыз. Менә мисал өчен мин бер-ике дәресик алып килдем. Без 3 ел дәврендә 5нче сыйныфтан башлап 11нче сыйныфка кадәр яңа дәреслекләр чыгардык. Монда инде безнең тарих институтыннан мин эшләгән университетта галимнәр катнашты. Ләкин кызганычка каршы, менә бүгенге көндә мәктәпләрдә бу дәреслекләр юк. Ул инде рус телендә дә чыкты, татар телендә дә чыкты. Менә Марат Вазыйхович хәтерлидер, без 90нчы елларда эшләгәндә күп итеп дәреслекләр чыгарып, татар теле буенча, татар әдәбияты буенча, татар тарихы буенча. Вакытта без предметта киткән идек. Бүгенге көндә юк әлбәттә, ләкин менә сез дөрес әйтәсез, бу законга бәйләнгән инде. Алар шагыламы, менә сорауга кирәк. Ләкин закон нигезендә укытырга мөмкин. Теләк булганда. Укытырга мөмкин. Марат әфәнде, монда бит тагын бер мәсьәлә бар. Әгәр дә инде без тирәнрәк кирсәк, шулай ук инде ата-аналар ихтыярына калдыру дигән. Анары бит төбәкләрдә ата-аналар ихтыярына калдырыла туган тел сайлау гына. Менә туган тел мәсьәләсенә тукталыйк әле. Монда бит әле тарих мәсьәләсендә ул Юк, тарихка кагылмый, мин гомумән безнең темага әйләнеп кайтсак, монда бит инде туган тел дигән мәсьәлә дә бар. Һәм әлеге төшенчәне ничек уйлыйсыз, махсус кертмәделәрме икән? Шулай ук инде татар теленә ниндидер йогынты ясар өчен. Әлбәттә, татар теленә йогынты ясау өчен кертелгән ул термин, чөнки туган тел ул халык теле. Һәм монда инде ата-аналарның аларны сайлау хукукы кертү,
шул исәптән рус телендә сайлау. Бернинди башка сыятырган әйбер түгел. Чөнки ничек инде үзеңнең халкыңның телен син сайлыйсың. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләдән бирелгән тел, аны син өйрәнергә мөмкин, өйрәнмәскә мөмкин. Аның урынына рус теле туган тел итеп өйрәнү. Ул инде чөнки без рус телен дәүләт теле буларак бөтенебез мәҗбүри укыйбыз. Без аны бөтенебез беләбез. Мәсәлән, 10-нчы елгы халыклар саны исәпкә алуны санасак, Россиядә 5 миллион татар яши. Шуларның барысы да 100% рус телен камил беләләр. 1 миллионы татар телен белми, туган телен, дип язган. Ким дигәндә? Ул официаль фикер. Официаль алар белмибез дип язганнар. Бу инде татар халкында ассимиляция 20% дигән сүз. Моннан шундый Татарстанга әйләнеп кайтсак, Татарстанда татар телен белмәүчеләр саны 2%. Бу инде чөнки Татарстанда татар теле мәҗбүри укытыла иде мәктәпләрдә. Регионнарда атаналар сайлауы буенча гына берәр сәгать кенә укытыла, 2 сәгать инде бар айырым мәктәпләр әлбәттә укытылган, ләкин Россия регионнарындагы мин күпме баланың татар баласының татар теле өйрәнгәнен исәпләп чыгардым. Мәктәпләрдәге булган статистика белән 7% татар баласы Россия регионнарында татар теле өйрәнә ниндидер формада. Татарча укый түгел. Татар теле өйрәнә ниндидер формада. Телне генә өйрәнә әле. Телне өйрәнә факультатив, ален күбесе факультатив, түгәрәк, тегесе монсы. 7%. Бу бик асаннар. Шуңа күрә бу елгы халыкның исәбен алганның нәтиҗәләре буенча мин ассимиляция татарларда 30%-ка күтәрелер дип уйлыйм. Әйткәнемчә, Бер сорау гына бирергә мөмкинме? Менә 80-нче елларда, 90-нчы елларда шул ук чит өлкәләрдә татар мәктәпләре шактый күп бар иде бит индеме? Бар иде, чөнки педагоглар хәзерлиләр иде регионнарда. Татар теле укытучылары хәзерләнә иде. Ул мәктәпләр битте. Битте, чөнки укытучы юк. Һәм әйткәнемчә, Татарстанда да битәчә. Менә шулай татар теле укыту буенча алдынгылар рәтенә кертергә буладыр Ульяновскина. Аннан безнең видео язма бар, карап китик әле, аннан дәвам иттерербез. Билгеле, туган телләрне өйрәнү мәсьәләсе узган елларда да бик актуаль иде. Мин әйтер идем, менә илдәге вазгыять үзгәрү сәбәпле һәрберегез дә белеп торасыз, бу сорау бигрәк тә кискенләште дип әйтер идем мин. Чөнки мәктәпләрдә татар телен өйрәнү, әдәбиятын уку сәгатьләре бик күпкә кимеде, 1 сәгатьтән алып 3 сәгатькә кадәр. Безнең Ульяновск өлкәсендә дә менә кайбер мәктәпләрдә 1 сәгать укыталар, кайбер мәктәпләрдә 2, кайбер мәктәпләрдә бөтенләй яртышар сәгать кенә. Чынгы елларда без менә шушы мәсьәләне тикшерү буенча үзебезнең татар милли мәдәни автономиясе каршындагы мәгариф бүлеге белән бергәләшеп, һәр мәктәптә балаларның санын билгеләп һәм ничә сәгать укытылганын белү өчен менә шундый мониторинглар уздырабыз. Һәр елны да біз эшлибез моны өлкәнең мәгариф министрлыгы белән берлектә. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә Ульяновск өлкәсендәге мәктәпләрдә 14249 бала татар баласы белем ала. Менә шу 14000-нән артык баланың бүгенге көндә татар телен факультативларда, түгәрәкләрдә яисә дәресләрдә нибары 8000-нән артыгына өйрәнә. Тегеләргә әйтсәк 8504 бала татар телен өйрәнә. Калганнары әлдә булса читтә калалар. Моның сәбәбе нәрсә? Моның сәбәбе бер генә. Ата-аналар үзләренең балаларын татар телен укытырга теләмиләр. Ни өчен? Чөнки мәктәпләрдә бүгенге көндә егет тапшыруны иң беренче зур проблема итеп куялар. Хөкүмәт тарафыннан, губернатор тарафыннан безнең мәктәпләрдә һәрбер мәктәптә дә шартлар тудырылган. Бу нәрсәдән тора? Беренчедән класслар бар, икенчедән укытучылары бар, өченчедән дәреслекләр дә җитәрлек. Шуңа күрә бөтен нәрсә дә ата-аналардан гына тора. 5 ел элек Ингел Навапович министр булып эшләгән вакытта безнең Ульяновск өлкәсе мәгариф министрлыгы белән бик матур килешү төзелгән иде. Бик авырлыклар белән генә Татарстанның басымы астында 7нче маддә булып шу килешүгә менә шушы сүзләр кертелгән иде. Ульяновск өлкәсе хөкүмәте өлкә мәктәпләрендә татар теле укыту өчен шартлар тудыруны гарантияле дигән. Безнең өлкә кертергә тырышмаган иде, әмма ләкин Казан басымы астында шушы пункт кирде. Һәм 5 ел дәвамында әлеге маддәгә нигезләнеп, без мәктәпләргә барып сорый алабыз. Менә безнең хөкүмәтебез гарантияләгән иде, безгә шартлар тудырыгыз дип. Димәк, әгәрдә инде бу фикерләрне җөпләп әйтсәк, Минзәлия ханым, гомумән регионнарда татар теленә ихтыяҗ бармы? Әлбәттә бар. Бу ихтыяҗ барлыгы турында укучыларыбызның һәм укытучыларыбызның безнең үткәргән чараларындагы активлыклары бу турыда сөйли.
Соңгы үткәрелгән олимпиада гына да әле 20 төбәктән барлыгы 141 укучы олимпиадага килеп, үзләренең көчләрен сынадылар. Бу олимпиадага килгән укучылар бит олимпиадада гына булып, үзләренә туган якларына кайтмыйлар. Аларны без алып барабыз төрле үзебездәге иң матур мәдәни үзәкләргә, театрларга, үзебезнең университетларга, бигрәк тә Казан федераль университетына. Безнең монда олимпиада җиңгән укучыларыбыз кире Казанга әйләнеп кайталар, студент булып. Аларны безнең югары уку йортлары барысы да көтеп торалар. Бу укыган, безнең университетта укыган балалар үз төбәкләренә кайтып, татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлиләр. Һәм тагын да инде алар әйләнеп кайталар безнең үткәргән бәйгеләребезгә, татар теле һәм әдәбияты укытучы бәйгеләренә кайталар әйләнеп. Шуңа күрә мин әйтер идем, бу юнәлештә дәвамчан эш алып барыла. Һәм киләчәктә дә үзебезнең регионнарның актив булуларын сорар идем. Һәм регионнарга мөрәҗәгать итик. Бу урында Найла ханым, инде Әстерханда нәкъ менә әлеге милли мәгариф үстерү юнәлешендә нәрсәләр һәм ниндирәк эш алып барырга кирәк икән? Исәнмез, хөрмәтле милләттәшләрем. Мин Әстерханда 24 ел инде татар теле укытам. Менә хәзерге вакытта өлкәбездә бары тик 4 мәктәптә татар теле укытыла. Әстерхан өлкәсендә татар авыллары юк. Без бит инде Кавказга терәлеп торалыбыз. Шуңа күрә өчен татар гаиләләр дә әз, күбесе катнаш гаиләләр. Дәресләр күп мәктәпләрдә факультатив буларак бара. Ягъни мәсәлән мин эшләгән мәктәптә бер дәрес кенә татар теле. Бер дәрес, бер сәгать ул бик әз инде. Ул әдәбиятка да, ул телгә дә, гырыф-гадәтләрне, тарихны өйрәнергә дә. Һәм икенче яктан төркемнәргә балалар бүленмиләр. Бераз татар телен яхшырак белгән балалар бар. Һәм шулай ук дәресләргә чечен, Азәрбайҗан, үзбәк, төркмән һәм башка милләт балалары да йөри. Шуңа күрә төркемнәргә бүлебрәк укытсак, безгә бераз җиңелрәк булыр иде. Һәм әйтеп китәр идем, бик зур рәхмәтемне менә апрель айында без бит инде эпидемия, пандемия дип киттек, бөтен укытучылар да югалып калдылар. Без беребез дә әзер түгел идек бу дистант укытуларга. Безнең Татарстаныбыз Мәгариф министрлыгы безгә беренче көннәрдән үк бик зур ярдәм бирде. Безнең WhatsApp'та регионнарда эшләүче укытучылар төркеме бар. Анда 200-дән артык укытучы утыра. Безгә Мәгариф министрлыгыннан безнең кураторларыбыз, регионнар белән эшләүчеләр бик күп ссылкалар, сайтлар җибәрделәр күрсәтеп. Без шулар белән эшләдек. Иң беренче очракта менә ана теле укытучылары, татар теле укытучылары шунарга әзер булды, башка фәннәр белән чагыштырганда. Һәм бик зур рәхмәтле менә безнең регионнарны дәреслекләр биреп торалар. Безнең өчен курслар, бәйгеләр, методик ярдәмлекләр биреп торалар. Әгәр шулар булмаса, безнең тормышыбыз, безнең эшебез бик авыр булган булыр иде. Монда күп төрле факторлар бер-берсенә бәйледер. Шуннан да сез әйткәнчә, кызганычка безнең вакыт төгәлләнә, һәм Рәсима ханым сезгә дә сорау бирәсе килә. Менә монда шул методиклар турында да сүз булды инде. Һәм әле тагын бер бик мөһим мәсьәлә ул бит ата-аналар белән дә эшли белү. Менә сез бу хакта нәрсә әйтер идегез? Сез менә минем нәкъ шул турыда әйтеп китәсем килә. Рәмис әфәнде дә ассызыклады аны. Чынлап та ата-аналар һәм мәктәп берләшеп эшләгән төбәкләрдә безнең татар теленең хәле күпкә яхшырак. Менә мин мисал итеп әйтеп китәсем килә. Пенза өлкәсе Әләзән мәктәбен, Самар өлкәсе Яктылык мәктәбен, Чувашия республикасында безнең Комсомол һәм Батыр районнары, аеруча Татар Сугыты авылы һәм Шардан авылларында шунда итеп куелган мәктәптә эш татар теле укыту белән генә бетми, шикләнми. Белем бирелә дәрестә, дәрестән соң эшчәнлеккә килә әти-әниләр. Балалар белән үзләре теләп түгәрәкләр алып баралар. Ул түгәрәкләрдә татарча сөйләштерәләр, тормышка әзерлиләр һәм ниндер бер мәктәп тирәсендә зур бер гаилә булып яшиләр. Һәм монда инде туган телне сайлап алу дигән мәсьәлә тормый, үзеннән үз аңлашыла. Чөнки әбисе шунда, бабасы шунда, әнисе, әтисе шунда. Һәр берсе балалары белән бергә һәм чараларны бергә үткәрәләр. Һәм татар телендә үткәрелә бөтен чаралар. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк инде, Марат әфәнде, менә сезнеңчә милли мәгарифне регионнарда үстерүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Милли регионнарда милли мәгарифне үстерү таяну ноктасы булып татар элитар мәктәпләре төзү тора. Алар бөтен кеше өчен кызыклы, конкурент булырга тиеш. Аннан соң авыл мәктәпләре белән бер кайда барып булмый. Мин әйткән
2010 елдагы халыкны исәпкә алу буенча татарның 70% шәһәрләрдә яшәгән. Хәзерге кеше саны исәпкә алу буенча 80% шәһәрдә яши инде аны. Татар балалары хәзер 100%-ка якыны шәһәрдә яши. Мин сезгә әйтәм, мәсәлән, Чүпрәле районының бөтен баласы Казанның бер мәктәбенә тигез. Ул нинди генә районны алсаң да шулай. Шул балалар хәзер шәһәрдә генә туа. Шәһәрдә безнең элитар мәктәпләребез булмаса, конкурент мәктәпләребез полилингваль, тирән белем бирә торган, ул вакытта без милли мәгарифне саклап кала алмыйбыз. Татарның элитар мәктәпләре булырга тиеш шәһәрләрдә, Россиянең бөтен шәһәрләрендә. Аңлашылганча, мәгариф ул әлбәттә инде милли мәсьәләне үстерүдә алдынгы рәтләрдә тора. Иң мөһиме Татарстанда гына түгел, башка регионнарда да бу юнәлеш алга таба үссен иде. Исәнлеккә күрешергә язсын.